Волонтерлар зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-түлек җыелмасы, җылы киемнәр тутыралар. Бу юлы гуманитар ярдәм Луганск госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Түбәнкам, Мышаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу Заками помощь госпитален волонтерлар төркеме аша җибәрелгән 16-нчы ярдәм. Озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Зей халкының бердәм булуын, аны җыю эшендә активлы күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Центр отгрузки здесь, вот поэтому, конечно, маленький такой муниципальный город Заинск становится центром притяжения той работы, значит, которую мы сегодня вместе проводим. Район җитәкчелеге оешма предприятие җитәкчеләре Яшар Миешеләр хәер фатихасы белән йөк машинасы олы юлга кузгалды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.